Исәнмесез, хәерле иртә, кадерле җыр-моң яратучы дуслар. Эфирда кайнар хит һәм мин Ләйсән Гарифуллина. Яздан җәйгә бик кисәк кенә күчкән кебек инде көзе дә бик кисәк китте. Гомумән быелгы ел фасыллары китап битләрен ачкан кебек кисәк кенә килә дә чыга, шулай бит дуслар. Ә инде безнең кайнар хит проекты стабиль рәвештә дәвам итә һәм без татар эстрадасының иң матур җырларын сезгә тәкъдим итүне дәвам итәбез. Бүген яңа ай башы, димәк яңа унлык дигән сүз, һәм бу унлыкка күчәр алдыннан тавыш бирү системасын сөйләп үтәм. Ничек дигәндә, чөнки ул бераз гына үзгәрде. Һәм без яңадан цифровой технологиягә әйләнеп кайттык һәм хәзер атна дәвамында Болгар радиосыннан әлеге матур шәп җырларны ишетеп, сез 5577 номерына ТНВ сүзнән соң буш ара калдырып, җырның махсус номерын җибәрә аласыз. Һәм тагын бер шәп яңалык, бүген тапшыру барышында тавыш бирү бушлай. Әйе, дуслар, димәк инде һәр бер җырга үзенең телефон номеры беркетелә. Әлеге номерларны җыр барышында сез экраннарда күрә алачаксыз һәм бүген 1 сәгать дәвамында яраткан җырларга тавышларыгызны юллап җибәрә алачаксыз. Тавышларны шулай ук bulgarradio.com сайтында да күзәтергә мөмкин. Болгар радиосының рәсми шилтәрендә әлбәттә инде барлык тавышлар да саклана һәм ай азагында бер генә тавыш югалмыйча без иң күп тавыш җыйган җырчыны җиңүче итә алачакбыз. Һәм дуслар, тагын бер шәп яңалыгым бар. Без сезнең белән кабаттан аралашуны күтәрә алабыз һәм инде ВКонтакте шилтәрендә сез үзегезнең фикерләрегезне, сәламнәрегезне язып калдыра аласыз. Кайнар хитнең бары тик сылтамасын гына табырга кирәк һәм инде нәкъ менә шул язу астында сез рәхәтләнеп үзегезнең фикерләрегезне языгыз. Мин аларны турыдан-туры күрәм һәм инде иң кызыклыларны туры эфирда да укыячакмын. Бүгенге тапшыруыбызны, бүгенге кайнар хитне, кайнар унлыкны Казан егетләре төркеме ачып җибәрер. Җәй буе кызу итеп эшләгәннәр, эшләгәннән соң ял иткәннәр. Кыскасы, әлеге җәй бик рәхәт булды, бик эссе булды, бик күп җырлар иҗат иттек, берәм-берәм аларны сезгә тәкъдим итәчәкбез дип алар безгә вәгъдә бирә. Һәм шулай да Instagram шилтәрен, гомумән социаль шилтәрләрне күзәтеп баручылар беләләрдер. Безнең Казан егетләре төркеме бик актив рәвештә әлеге платформаларда да эшлиләр, кызыклы видеолар төшерәләр. Безгә бу кызык, замана белән бергә атларга тиешбез һәм тамашачылар белән һәрдаим аралашып торырга тиешбез дип сөйли безгә Казан егетләре төркеме. Димәк, дуслар, аларның җырларына күчәбез. Аларның җырлары яшьлегемә кайтам әле дип атала. Җырның коды 530 5577 соннарына ТНВ сүзнән соң буш ара калдырып, нәкъ менә шушы кодны җибәргә кирәк. Һәм инде искәртеп үтәм, тапшыру барышында, ягъни җыр барышында Казан егетләре төркеменең махсус телефон номеры да пәйда булачак. Сез үй телефоннарыннан әлеге номерларны җыеп, аларга тавышларыгызны юллап җибәрә аласыз. Әлбәттә, җыр ошаса. Киттек. Кайтып киләм әле, юлга чыгам, сагындым авылым, сиңа ашыгам. Туган якка кайтам, моңлы авылым, сагындым туганнар, сезне сагындым. Яшьлегемә алып кайта авыл юллары, рәхәт туган якка кабат сагынып кайтулары. Яшьлегемә алып кайта авыл юллары, рәхәт туган якка кабат сагынып кайтулары. Яшьлегемә кайтам, истә һаман, авыл юлларыннан каршыма барам. Туган яктаннары, су буйлары,
кайтулары. Яшьлегенә алып кайта авыл юллары, рәхәт туган якка кабат сагынып кайтулары. Яшьлегенә алып кайта авыл юллары, рәхәт туган якка кабат сагынып кайтулары. Birləşdirə bizni tuğan җирләр, якын миңа барда үз кешеләр. Туган якка кайттым, эй авылым, сагындым туганнар, сезне сагындым. Яшьлегемә алып кайта, күңел һаман туган якта. Яшьлегемә алып кайта, күңел һаман туган якта. Яшьлегемә алып кайта авыл юллары, рәхәт туган якка кабат сагынып кайтулары. Яшьлегемә алып кайта авыл юллары, рәхәт туган якка кабат сагынып кайтулары. Ничек сезгә, дуслар, яңа состав? Фикерләрегезне языгыз әле. Ошадымы? Ничегрәк Казан егетләре төркеменең яңа энергетикасы? Контакт шелтерендә сез барлык фикерләрне дә яза аласыз. Иң кызыклыларын мин турыдан-тур эфирда укыячакмын. Без алга таба дәвам итәбез. Чираттагы катнашучыбыз Марат Файрушинның бәрәңге чоры башланган. Ничек ялларда булдырылганча әниләргә кайтып булшам, туганнарга ярдәм итәргә тырышам, ләкин иҗатта бер урында тормый гөрләтәбез дип сөйли безгә Марат Файрушин. Инде чын дөресен әйтәм, мин яңа сезон дип әле ашкынмыйм, иң мөһиме авырулар бетсен, дөньялар тынычлансын, Алла бирсә барысы да булыр ди Марат Файрушин. Ләкин шулай да безнең кайнар хитта беренче урынны яуларга теләвен һич кенә дә яшермәде. Әнкәй мине таңда уят әле исемле җырның коды 531. Телефоннарны исә сез әлбәттә җыр барышында күрә алачаксыз һәм Марат Файрушинның әлеге искиткеч матур җыры сезгә дә ошаса, тавышларыгызны бушлай да җибәрә аласыз. Тыңлыйбыз.
sarğanıda Dala üstüne tuman sarğanıda Enikeyi mini tağda uyat eli Сентябрь айының қойнар ондығы білән танышыны алға таба давам итәбез. Шираттағы катнашучыларыбыз Рамиля һәм Рамил Хәйретдиновлар көзне һәр елны туган көннәр белән ачып җибәрәләр икән. 13 көнне Рамиләнең туган көне, ә менә 29-ы Рамилнеке туган көннәре белән котларга онытмагыз. Бу юлы безнең кайнар хитта аларның күз аттым исемле җырлары катнаша. Әлеге җыр ошаса, әлбәттә сез айларның махсус номерларына шалтыратып тавышларыгызны юллый аласыз. Ә инде код номерлары 532-55-77 номерна ТНВ сүзнән соң буш ара калдырып, код номерында юлларга онытмагыз, дуслар. Icmalımlı min tattım Suyu tulu gözlerinde Bir küde min battım Sinde minle kız attım Minle sine kız attım Kükreğimde sönüp barman Hislerimle uyattım Sinde minle kız attım Sine kız attım Kükreğimde sönüp barman Hislerimle uyattım Günlerimde yap yaktı Dünlerimde yap yaktı Mehabbeti taşıp durgan Tağım bir tağım attı Sine mine kız attım Minne sine kız attım Kükreğimde sönüp barman Hislerimde uyattım Tağım attı ay kalktı İğrinlerin tatlı İğnerinin irkesinden Yüreğime ufattı Sine mine kız attım Minne sine kız attım Kükreğimde sönüp barman Hislerimle uyattım Sine mine kız attım Minne sine kız attım Kükreğimde sönüp barman Hislerimle uyattım Kükreğimde sönüp barman Hislerimle
Алга таба дәвам итәбез, дуслар. Исегезгә төшерәм, без турыдан-туры эфирда эшлибез һәм инде бүген 1 сәгать дәвамында яраткан, ошаган җырларга сез бушлай тавышларыгызны юллап җибәрә аласыз. Һәр бер җырның үзенең телефон номеры бар һәм җыр барышында әлеге номерларны күрергә мөмкин. Рәхим итегез, үзегезнең сүзегезне дә әйтергә онытмагыз. Без алга таба дәвам итик һәм инде чираттагы катнашучыбыз ул да булса Гүзәлия. Аны быелгы сезонда төрле чараларда, җыелма концертларда күрергә мөмкин. Гомумән көз көннәре ул бит илһам чыганагы. Шуңа күрә мин инде күп кенә җырлар язармын дип планлаштырам, дип уртаклашты безнең белән Гүзәлия. Һәм инде бакчада да яшелчәләр бик уңды, аларны да күз уңында тотарга кирәк дип ул якларны да кайгыртуын җиткерде безгә Гүзәлия. Рәхмәт, Ходаема исемле җырның код номеры 533, телефоны әйткәнемчә җыр башлангач та сезнең экраннарда булачак. Тавыш бирергә чакырам барыгызны да. Рәхмәт укыйм Ходаема, якыннарга минем кирәк булганыма. Авыр чакта бирешмичә атлаганыга, мин уйлаган өметләрне аклаганыга. Рәхмәт Ходай, яшәп көче биргән өчен. Erkin suluş birgəningə, Durmuşumnu şatlıqlarga türgəningə, Rəhmətlərim eytib duya alamayım, Күңіл тулы şatlıq яшін duya alamayım. Rəhmət Xuday, yaşa küçü birgən üçün.
Шулай итеп, дуслар, исегезгә төшерәм, инде сентябрь аеннан башлап без сезнең белән ВКонтакте челтәрендә дә аралаша алабыз. Һәм инде беренче хәбәрләр дә килеп иреште. Хәерле иртә дип яза безгә Айша Мөслимә. Фазлыевлар белән Рамазановларны аеруча яратам, бигрәк ачык, халыкка якын, үзләре матур гаилә, бәхетле булсыннар. Кем җиңсә дә уңышлар дип яза безгә Айша. Чыннан да, дуслар, алга таба әле Алсу һәм Азат Фазлыевлар да чыгыш ясаячак. Әлегә без башка җырчыбызга күчеп барабыз. Һәм инде ул да булса безнең чираттагы җырчыбыз ул Анастасия Макарова. Һәм инде әлбәттә аның ялкынлы матур җыры тыңлыйбыз һәм тавышлар юллыйбыз.
Егер дуслар Анастасия Макарованың жыры ошаса, сіз шулай ук тавышлар юллап җибәрә аласыз, һәм исегезгә төшәм тавышларны безнең Болгар радиосының рәсми сайтында да күзәтергә мөмкин, www.bulgarradio.com. Инде Анастасия Макарова турында тагын бер шәп яңалык әйтәсем килә. Безнең әлеге җырчыбыз рус телендә җыр яздыра бу көннәрдә, һәм инде әлеге җырны Мәскәүнең популяр продюсеры һәм композитор Максим Фадеев һәм шулай ук инде тагын бер Сәрия иҗат иткән әлеге җырны, гафу итегез, исемен бераз гына онытып җибәрдем. Димәк, менә шушы Мәскәү иҗат кешеләре чыгарган әлеге җыр бик каты шәп уңышлы булачагына һич кенә дә икеләнми Анастасия Макарова. Әлбәттә, без зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Яннарымда кызлар бик күп, дуслар, бу чыннан да шулай, ләкин минем хәзер сүзем бу хакта түгел, Винарисның җыры нәкъ менә шулай дип атала икән. Гомумән, Винарис инде бу сезонда бик күп өлкәләрдә булырга хыяллана, ул да булса Татарстан якларының бөтен районнарында буласым килә, Пенза, шулак Оренбург өлкәләрендә бу тамашачыларым белән дә бик аралашасым килә дип планнары белән уртаклашты. Әлегә Винарис егет безгә искиткеч матур җырын бүләк итә. Яннарымда матур кызлар дип атала әлеге җыр, әгәр дә ошаса, тавышлар юлларга аңлатмыйбыз. Жайның матур төннәремдә шыгам авыл буена, урам тулы матур кызлар йөри төннәр буена. Унга суларга карыйм, сулга уннарга карыйм, унга сулда матур кызлар кайсы янына барыйм. Унга суларга карыйм, сулга уннарга карыйм, яннарымда матур кызлар кайсы янына барыйм. Şeşek aldım kuluma, atlım berev kırına. Unga sulga bir galanıp gittim birinin kırına. Unga sullarga qarayım, sulga unlarga qarayım. Unda sulda mattur kızlar kaysı yanına barayım. Жайның матур төннәре, кызлар саны икеннәрне. Унда сулыда берне күрсә, ялгыз үтми төннәре. Унга сулларга карыйм, сулга уннарга карыйм. Унда сулыда матур кызлар кайсы янына барыйм. Унга сулларга карыйм, сулга уннарга карыйм. Яннарымда матур кызлар кайсы янына барыйм. Яннарымда матур кызлар кайсы янына барыйм. Унга сулларга карыйм, сулга уннарга карыйм. Унда сулда матур кызлар кайсы янына барыйм. Унга сулларга карыйм, сулга уннарга карыйм. Унда сулда матур кызлар кайсы янына барыйм. Яннарымда матур кызлар кайсы янына барыйм. Яннарымда матур кызлар кайсы янына барыйм. Винариска карап минем дә биисе килеп китте. Сезнең дә нәкъ менә шушы хисләр тугандыр дип ышанам, дуслар. Һәм инде әлеге җыр барышында да Винариска 20дән артык тавыш килеп иреште. Алга таба да сездән әле тапшыру ахырына кадәр тавышлар көтеп калабыз. Инде ВКонтакте шелтәрендә сезнең белән аралашырга сүз куешкан идек. Һәм инде тагын бер хәбәр килеп иреште. Кайнар хит иҗат төркеменә ялкынлы кайнар сәлам дип яза безгә Руфина. Яңгырлы көндә безгә яхшы кәеф бүләк иткәнегез өчен рәхмәт
дип яза ул Удмуртия Республикасының Можга шәһәрендә яшәүче Ильдана белән Никита Шишкиннарны яңа уку елы белән чын күңелдән котлыйм. Гел бишле билгеләре генә алып кайтсыннар иде дип тели сезгә Руфина Шишкина. Әлбәттә, бу теләкләргә без дә ихлас кушылабыз һәм чыннан да барлык укучыларны, барлык мәктәп укучыларын без шушы шәп матур бәйрәм белән 1 сентябрь белем көне белән тәбрик итәбез. Әлбәттә, һәр барчагызга да уңышлар гына теләп каласым килә. Инде алга таба барыйк һәм инде бүгенге кайнар хитта энергиясе һәр вакытта да ташып торган, яшәү дәрте ташып торган Ләйсән Ветровга күчәбез һәм инде ул кайда исемле җырын безгә бүләк итә. Әйтергә кирәк, быелгы сезонда Ләйсән Ветрова актив рәвештә эшләячәк һәм инде бик күп концертларда без әле аны күрә алачакбыз. Әлегә әйдәгез җырын тыңлыйк һәм әгәр дә аның җыры сезгә ошый икән, тавышларыгызны кызганмагыз. Таралган күкләргә, яңгырда ява ул җирләргә. Эзлимен мин сине кайларда, китмисең һаман да уйларда. Кайда, кайда, кайда Шулай итеп, дуслар, инде Ләйсән Ветрова башкаруындагы менә шундый шәп җыр яңгырады һәм әгәр дә әлеге җыр сезгә ошый икән, 55-77 саннарына ТНВ сүзеннән соң буш ара калдырып, сез махсус кодын җибәрә аласыз. Я булмаса, менә хәзер үк бушлай Ләйсән Ветрованың махсус телефон номерын и телефоннарыгыздан җыеп, шулай ук тавышлар юллап җибәрә аласыз. Барлык тавышлар да безнең Болгар радиосының рәсми сайтында җыела.
@radio.com карап бара аласыз һәм инде кем безнең анда беренчелекне алды икән, аны да инде сез әкренләп күрә алачаксыз. Без исә турдан-тур эфирдә нәтиҗәләрне бераз гына соңрак ясаячакбыз. Әйдәгез, дуслар, кабаттан без ВКонтакте шелтәренә әйләнеп кайтыйк. Исәнмесез, рәхмәт яусын тапшырырга дип яза безгә Гөлназ Илдаровна. Бик матурлар, ирем Рөстәмне туган көне белән котлыйм. Барыгызга да сәлам, Фазлыевлар. Молодцы дип яза безгә Гөлназ исемле тамашачыбыз. Әлбәттә, кушлабыз ихластан һәм ирегезгә әлбәттә без сәламәтлек, бәхет, уңышлар теләп калабыз. Тагын бер хәбәр, моңсу көнгә ям истәп матур җырлар тыңлыйбыз. Кушлып, җырлап, биеп алабыз матур көннәр дип яза безгә Эльвира исемле тамашачыбыз. Бик зур рәхмәт безнең белән бергә булганыгыз өчен. Дуслар, сез дә инде менә шулай үрнәк алып ВКонтакте шелтәрендә үзегезнең фикерләрегезне язып калдыра аласыз. Әле вакыт бар, барысын да өлгерсәм укыячакмын. Алга таба дәвам итәбез һәм инде безнең чираттагы катнашучыларга күчәргә вакыт җитте. Зинира һәм Ризат Рамазановлар безгә бүген нахак сүз исемле җырларын бүләк итәләр. Әйдәгез әле бу парга да күп итеп тавышларны җибәреп калыйк. Миңа кысыр килен кирәкми. Минем оныклар сөясем килә. Йөрмисең аның белән. Йөрмисең. Ярсыклар киттем шикелле, әллә нигә түзмәдем. Ялгыш иттем микән әллә, сиңа нахак сүзләрем. Сискәнеп куйды йөрәгем, ярсыма әле ярсыма. Йокла бит синең каршыңда, гаепләрем тамчыда. Нахаксыз, шундый авыр җаным түз. Әйтелмәсен әле бердә, бигрәк яман нахак сүз. Нахаксыз, шундый авыр җаным түз. Әйтелмәсен әле бердә, бигрәк яман нахак сүз. Әйтелмәсен әле бердә, Бигрәк яман нахак сүз. Саны күрмә гаепле, әрнетмә күңелемне. Ничекләр итеп кабатлыйм гаепле түгелемне. ялгыш әйттем бугай диеп, уйланам көне төне. Теләмәгәндә идем бит, үпкәләтергә сине. Син армиядан кайткач күрерсең, минем ирем дә, балам да булачак. Нахак сүзгә ышанган өчен син үкенерсең. Нахаксыз, шундый авыр җаным түз. Әйтелмәсен әле бердә, бигрәк яман нахак сүз. Нахаксыз, шундый авыр җаным түз. Әйтелмәсен әле бердә, бигрәк яман нахак сүз.
Bilmesin eli bir de Бигрәк яман нахаксыз Зинира һәм Резат Рамазановлар булды. Һәм инде кайнар хиттан тагын бер җырлы гаилә, ул да булса Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Яңа сезонга алар инде бик тә әзер. Алсуның кулында кичкенә зифасы, ә менә Азатның кулында микрофон студиядә яңа җырлар яздыра икән. Әгәр дә Зифа рөхсәт итсә, без дә 1-2 дуэт яздырыр идек дип планнары белән уртаклашты Фазлыевлар. Дуслар, әйдәгез аларның җырларына күчик. Серле күзләреңне яраттым. Бүген ничәнче урынны яулар икән? Язмышыма бирде Ходай сине, яшьлек сукмагыннан узганда. Яратуым кеше арта бара, моңлы җырым таңда сузганда. Язлар булып керде күңелемә, назың белән мине караттың, моңсу күзләреңә мин гашыгымын. Серле күзләреңне яраттым, язлар булып керде күңелемә, назың белән мине караттың, моңсу күзләреңә мин гашыгымын. Серле күзләреңне яраттым. Иннәребез булсын безгә терәк, юлларыбыз булсын гел уртак. Җимеш агачыбыз чәчәк кыймас, тигезлектә гомер без булсак. Язлар булып керде күңелемә, назың белән мине караттың, моңсу күзләреңә мин гашыгымын. Серле күзләреңне яраттым, язлар булып керде күңелемә, назың белән мине караттың, моңсу күзләреңә мин гашыгымын. Серле күзләреңне яраттым. Язмышыма рәхмәтлемен бүген, бәхет көтәм килер көндә дә. Безнең сөю мәңге янып торсын, аяктысы булып төнләдә. Язлар булып кердең күңелемә, назың белән мине караттың. Моңсу күзләреңә мин гашыйкмын, серле күзләреңне яраттым. Язлар булып керде күңелемә, назың белән мине караттың, моңсу күзләреңә мин гашыйкмын. Серле күзләреңне яраттым, моңсу күзләреңә мин гашыйкмын. Серле күзләреңне яраттым. Менә шундый бер-берләренә мәхәббәт белән сугарылган пар һәм инде серле күзләреңне яраттым исемле җыр ошаса, рәхим итеп тавышларыгызны да юллагыз. Инде безнең кайнар унлык ахырына якынлашып килә һәм инде соңгы катнашучыбызны тәкъдим итәр вакыт килеп җитте. Рәнис Габбасов инде бу ел искиткеч матур җыр яздырган һәм инде әлеге җырга бик матур фикерләр килеп иреште. Тамашачыга бик ошаган инде шушы сүзләрдән соң, җылы сүзләрдән
соң, бәлки, бу җырга клип та төшергәдер дип уйлап тора икән Рәнис Габбасов. Менә күрәсез, хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез инде безнең җырчыларыбызга иҗат дәрте дә бүләк итәргә сәләтле. Алга таба да шулай булса иде. Инде Рәнис Габбасовга без әлбәттә зурдан-зур уңышлар теләп калабыз һәм инде аның Гомер язы исемле җырына күчик. Җырның коды 539 һәм инде әгәр дә әлеге җыр хәзердә сезгә ошаса, күңел түрләрегезгә барып ирешсә, җыр барышында пәйда булган телефон номерларына шалтыратып, шулай бушлай тавышлар да кабул итәргә мөмкин булачак. Рәхим итегез, шалтыратыгыз, тавышларны кызганмагыз. Yazlarda öttüler, közlerde jittiler. Salqın jiler isib bəğrimə öttülər. Ömür qoyarada isken jildə yütkən. Dik yerə qaman yer, yaz kilgənin kütə. Ömür qoyarada isken jildə yütkən. Dik yerə qaman yer, yaz kilgənin kütə. Eydə qıya jılıt, jılıt seni canımı. Alıp gelsin mina yoğalğan yazımı. Ömür qoyarada isken jildə yütkən. Dik yürək qaman yer, yaz kilgənin kütə. Ömür qoyarada isken jildə yütkən. Dik yürək qaman yer, yaz kilgənin kütə. Bardır kilir yazlar, alıp gelir nazlar. Yaşasan nazlanıp gitmez bizden yazlar. Ömür qoyarada isken jildə yütkən. Dik yerək qaman yer, yaz kilgənin kütə. Ömür qoyarada isken jildə yütkən. Dik yerək qaman yer, yaz kilgənin kütə. Ömür qoyarada isken jildə yütkən. Dik yerək qaman yer, yaz kilgənin kütə. Ömür qoyarada isken jildə yütkən. Dik yerək qaman yer, yaz kilgənin kütə. Dik yerək qaman yer, yaz kilgənin kütə. Yaz kilgənin kütə.
Сентябрь айының кайнар ундагы менә шундыйрак дуслар, һәм инде тагын бер яңалык, тавыш бируне туктатмыйбыз, ул алга таба да барачак. Инде нәтиҗәләрне без реклама чыгарылышыннан соң ясаячакбыз. Ерак китмәгез. Кайнар хит, Болгар радиосында. Кайнар хит, Болгар радиосында. Шулайтыр дуслар, шушы 4 көн эченә һәм инде шушы 1 сәгать эчендә нәтиҗәләр ясар вакыт килеп җитте. 10 җыр арасында 1000нән артык тавышны Рәнис Габбасов бүген җыйды һәм Гомер язы исемле җыр бүгенгә беренче. Ихлас күңелдән тәбрик итәбез, ләкин әйткәнемчә, бу әле башы гына, көрәш әле башланып кына китте һәм инде сез атна дәвамында Болгар радиосында тавышларыгызны SMS рәвешендә юллап җибәрә аласыз һәм инде гадәттәге шимбә иртәсендә без сезнең белән бушлай тавышларда җыеп шулай нәтиҗәләр ясый торган булырбыз. Инде шулай итеп бүгенгә сезнең белән саубуллашыр минутлар килеп җитте. Һәр барчагызга да ялкынлы кайнар сәламнәр ирештерәбез. Ялларыгыз күңелле, матур, иң мөһиме кояшлы булсын иде дигән теләктә без кайнар хит иҗат төркеме сезгә матур яллар теләп калабыз. Иң мөһиме җыр-моңнан аерылмагыз. Сау булыгыз дуслар. Сезнең белән мин Ләйсән Гарифуллина булдым. Кайнар хит,